Илгиз тагын бер сорау бирим әле. Менә Чынлап бирәсеңме? Бирәм әле. Бирмәскәдер бер. Илгиз тотынып утыр, яме алайса. Бер клибыгызда сез машина сатып аласыз, махсус клип өчен, һәм әлеге машинаны шартлатасыз. Йөрәгегез ничек шыдады менә? Нинди машина мин белмичә калдым, дигән атта калганмын. Гомумән ниндидер менә ул машина үләс килмәгән үз тормышы белән. Зын тегеләйдә үтеп карады. Тегеләйдә. Аның иң авырлыгы шунда булды. Ул машинаны тауга мендерергә кирәк. Ул ярты тауда гомумән үлде. Менә алмый, сүнде. Бензинда бар, бөтен нәрсә бар, кабынмый. Сез машина сатып алгансыз ахырсы. Юк, иске машина түгел, ул Сабиян бугай. 12-ме, әллә 11-нче елгымы шунда. Ләкин ниндидер авырлыклары бар яның белән. 20-нче гасырдыңмы, 11-нче, 12-нче елда? Юк, безнең гасыр. Һәм авырлыгы нәрсәдер шул коробкада бугай инде. Моны авыл халкы күреп машина менгән, бөтенесе килеп булыштылар, ул тауга хәтле менгерделәр. Безнең Нияз продюсер гомумән менә машина хәзер үләчәк, бөтен булган кирәк әйбердәге машинада булган әйберләр кирәк булса, сүтегез алыгыз диген инде булса да рәхмәт кабул булырга тиеш бит инде. Колонкалар чыгара башлап бөтен нәрсәне алып куялар да, һәм ул машина шулай итеп шул тауга менде. Иң авырлыгы шундай, безгә шул машинаны таудан төшерү өчен 20 минут вакыт кына бирелде. Чөнки анда бөтен шул четерекле кагаз вакыйлары бар. МЧС, скорый помощь, бөтен 20 минут кына бирелә шуның өчен. Өлгергә кирәк. Өлгермәсәң бетте. Машинада әрәм клипка да кермәй. Бер нәрсә дә булмый. Шул авыл халкына бик зур рәхмәт әйтәсем килә, шуның булышканы өчен һәм 20 минутта без аны бөтен нәрсәне башкарып бетердек, я Алла кушып. Чыктымы сәл ул клип? Чыкты әлбәттә. Мин карамаган, гафу итегез, Илгиз, рәхмәт, мин дә карыйм. Машинаны жәлләп булса да.